Каршы инде безнең Болгар дәүләтендә, Болгар шәһәребездә мәчетләр дә була, мәдрәсә дә була. Безгә ислам дине безнең мантикага яшәгән җирлегебезгә карван юллары белән килә, Алланың биргәненә шөкер. Мәсәлән, башка мантикаларны, башка мәмләкәтләрне карасак, күпчелек мәмләкәтләргә ислам дине корал белән, сугыш белән килгән. Безнең Идел Болгарына тынычлык, иминлек белән һәм безнең халкыбыз үз аңы, үз акылы белән, үз ихтиярлары белән аларны беркем дә көчләмәгән шушы бөек ислам динен кабул итеп, бөтен галәмгә, бөтен дөньяга без хәзер менә мөселманнар инде, без хәзер ислам динендә дип игълан иткәннәр. Шуңа күрә без татар мөселманнары шушы тарихыбыз белән бик горурланабыз, әлхәмдүлилләһ, чөнки безнең Болгар бабаларыбыз үз ихтиярлары белән шушы бөек хак юлны үзләре сайладылар. Һәм чынлап та әйтергә кирәк, менә бит инде Болгар сүзе дә бит ул белемле дигәнне аңлата икән, һәм менә безнең чынлап та ата-бабаларыбыз белемле булып, ислам динен шулай матур иттереп кабул иткәннәр. Һәм төрле риваятлар да яши бит әлеге менә ислам динен кабул итү буенча, һәм аларның беренчесе инде әлбәттә Ибн Фатлан килүе турында. Шулай бит? Әлбәттә. Әмма шушы алмашкан бит инде Ибн Фатланга, шушы Габбаси халифәтенә хат яза, хат җибәрә. Безгә үзегезнең галимнәрегезне дип әйтә, үзегезнең остазларыгызны, янә дә үзегезнең шушы ярдәмчеләрегез аша безгә ярдәмегезне җиткерсәгез иде, без калгалар, кирмәннәр төзегән булыр идек, матур биналар төзер идек, һәм инде шушы халкыбызга тагын да ислам диненең бөеклеген, аның әһәмиятен кешеләргә җиткерү өчен сездән галимнәр килсә, тагын да рәхмәтле булыр идек дип әйтә. Шушы хәл белән, шушы күренеш белән безнең алмыш ханыбыз безнең тирә-юньдә яшәгән башка кабиләләргә, халыкларга күрсәтергә теләде. Сез безгә бик кермәгез инде. Без хәзер Габбасилар халифәсенең бер өлеше булып торабыз. Һәм без ислам динендә, һәм безнең көчебез бар дип әйтергә теләде. Әйтеп киттем бит, аңарча инде безнең шушы җирлегебездә, Аллага шөкер, мәчетләребез дә, мәдрәсәләребез дә булган, мөселманнар да күп яшәгән, һәм бит инде безнең инде шул вакытта ук халкыбыз сөнниләр булып, имам Аъзам Абу Ханифа рахматуллаһи алейх хәзрәтләренең мәзһәбен кабул иткән булалар. Менә бит. Аннан бик күп кызыклы сәяхәтнамәләр саклана бит инде. Менә шуларның берсен укып китим әле. Менә борынгы сәяхәтчеләрнең дә Болгар дәүләте турында менә мондый язып калдырган истәлекләре бар. Әл-Гармәти булай дип яза. Болгар тулысынча нарат агачыннан төзелгән бик зур шәһәрдер. Диварлары имәннән. Болгар тирәсенә бихисап төрле халыклар яши дип язып калдыра ул. Чынлап та менә хәзер инде без матур итеп таш биналарны күрә алабыз. Ул вакытта менә шулай агачтан булган. Брас инде 922 елдан алга таба атласак, безнең инде шулай ук изге Болгар җире өчен тагын бер мөһим дата дип әйтик инде, ул 1989 елда нәкъ менә Тәлгать хәзрәт Таҗетдин фикере белән изге Болгар җыены уздырыла башлый. Ул елларда ничегрәк үткәрелде икән ул? Беләсезме, Алла рәхмәт яусын безнең хөрмәтле шейх исламыбызга, Тәлгать хәзрәтебезгә, ул рәсми рәвештә халыкларны туплап җыеп 1989 елга шушы изге Болгар җиренә кешеләрне җыеп алып барды. Алла разый булсын анардан. Ләкин бит Шиһабетдин Мәрҗанидан торга ярамый, бик галимебезне. Ул да бик кызыксынган, ул да бит өйрәнгән, ул да тарихыбызны язган. Һәм аңарча 89 елга кадәр безнең әби-бабаларыбыз да бит шушы изге Болгар җиренә йөри торган булганнар. Шунысын әйтеп китәргә телим, изге Болгар җире безнең халкыбызда ислам диненең сакланып калуына бер сәбәпче булган урын ул. Сәбәпче булды. Советлар чорында да бит безнең халкыбызга хаҗ кылу мөмкинлеге булмады. Барсалар да шул саналган кешеләргә генә хаҗ бирәләр диде бит инде, ул чорларда. Әмма безнең әби-бабаларыбыз шушы изге Болгар җиренә бара иделәр. Менә безнең тамашачыларыбыз да үзебездә бит инде кичкенәдән ишетеп үстек, дәваниләребездән, дәвәтиләребездән аларында Болгарга барып кайтканнан соң менә Рабига күлен күрдек әле, Габдрахман кыйнан сулар җыйдык әле, Кече Манарага мендек әле, шуның кадәр анданың баскычы бар бит әле, Кара Пулатны күрдек, менә шушы Җамигъ мәчете нигезендә намазлар укыдык дип ихласланып, шулай дәртләнеп кайтып шушы балаларына, безләргә, оныкларына
балаларына сөйли иделәр. Алла разый булсын алардан, Раббым, иншалла. Әлбәттә, ул хаҗ урыны түгел, кеше хаҗ урыны түгел, әмма зиярат урыны. Без анда зиярат кылабыз һәм 89 елда бик шушы Тәлгать хәзрәт бик матур итеп шушы Татарстаныбыздан, Башкортстаныбыздан һәм инде безнең тирә-юньдә булган якын төбәкләребездән әйме халыкларны җыеп бик матур күркәм рәвештә әйме шушы изге Болгар җыенын уздыра башлады. Беренче адымнарны ул ясады һәм анда үзебезнең әләмнәребез белән әйме тәкбирләр әйтә матур итеп әйме шунда әби бабаларыбыз, кардәшләребез, милләттәшләребез, дин кардәшләребез бергәләшеп, җыелышып, күз яшьләре белән шушы менә рәсми рәвештә шушы чараны уздырган иделәр. Һәм бит инде беренчеләрдән булып безнең Тәлгать хәзрәтебез Кече Манара янында тәүбә мәрасимендә башлап җибәрде. Әйме һәм хәзерге көнгә кадәр менә шушы Тәлгать хәзрәтебезнең җитәкчелегендә шушы тәүбә мәрасимендә әйме Кече Манара янәшәсендә дәвам итә. Хәзер исә изге Болгар җире ул инде әйтергә кирәк мәдәни һәм фәнни, тарихи мәдәни үзәккә әйләнде. Быел изге Болгар җыены без инде алында әйтеп үткән идек, 21 май көнне уздырылачак. Нәрсәләр көтелә? Алланың биргәненә шөкер, быел кунакларыбыз бик күп булачак. Болгар җирлегендә ул да булса бит әле безнең әйме Россия ислам дөньясы Казан форумы узып килә бит инде, әйме халыкара икътисади форум, әлхәмдүлилләh, анда 80-ннән артык дәүләттән, мәмләкәттән безнең дин кардәшләребез җыелышты. Шулай ук безнең Татарстаныбыздан һәм Россиянең төбәкләреннән татар имамнары да җыелышачак, Алла биргән булса, 4 мәртәбә кешенең саны артык була. Әлбәттә, мәдәни программа бик бай булачак. Алланың рәхмәте ясын безнең шушы мәдәният министрлыгына да. Әмма шунысын әйтәсем килә, быелгы чарабыз шуның белән әһәмиятле ки, тарихыбызда беренче мәртәбә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабалар белән бәйләнештә булган 10 ядкәрне алып киләчәкләр Болгар шәһәренә. 20 майдан алып 22 майга кадәр ул дәвам итәчәк. Әлбәттә, инде аның рәсми рәвеше ул да булса шушы изге Болгар җыены 21 май көне рәсми рәвештә ачылып киткәннән соң Болгардагы истәлекле шушы истәлек билгесе бинасында Алла биргән булса күрсәтеләчәк. Шуңа күрә дин кардәшләребез рәхим итсеннәр иде. Һәм инде бәлки мөгаен шушы ядкәрләрне ахыргы мәртәбә шулай күчереп алып йөрерләр чыгарып, чөнки Дагыстан Республикасының Махачкала шәһәрендә Гыйса алейһиссалам исемендәге булган бик зур ислам комплексы төзелә һәм киләчәктә шушы пәйгамбәребезнең һәм аның сахабаларының ядкәрләре бер кайда чыгарылмыйча шунда гына сакланачак. Менә бит шуңа күрә барлык тамашачыларыбызны 21 май көнне изге Болгар җыенында көтеп калабыз. Илфар хәзрәт, тагын шунысын да әйтергә кирәк, менә безнең бит әле 19 һәм 21 май көннәрендә 13 тапкыр милли тормыш һәм дин Бөтен Россия татар дин әһелләре форумы да уза. Әлбәттә, һәр ел сайын әлеге чара безнең инде узып килә. Быел нинди сорауларга җавап эзләячәксез? Беләсезме, бу мәсьәлә буенча, шушы мәсьәләгә килгәндә без бик рәхмәтле бөтен дөнья Татар конгрессының җитәкчелегенә, Алла разый булсын алардан, Раббым, безнең хөкүмәт җитәкчелегенә. Ел сайын алар бөтен Россиянең бөтен төбәкләрендә яшәгән дин кардәшләребезне, милләттәшләребезне җыялар. Әлбәттә, без Татарстаныбызда бик матур яшибез, тынычлыкта яшибез, иминлектә торабыз, Аллага шөкер. Мәчетләребез дә бар, мәдрәсәләребез дә эшләп килә, иганәчеләребез дә ярдәм итә, Алланың биргәненә шөкер. Әмма бит башка төбәкләрдә аның кадәр бик рәхәт түгел. Һәрбер төбәктә үзенең мәшәкате, үзенең борчуы, имамнарыбызның бар, милләттәшләребезнең, дин кардәшләребезнең. Менә шушы җыен, шушы безнең татар имамнарыбызның җыены ел сайын менә җыелышып, күмәкләшеп, әйме булган проблемаларын бергәләшеп чишәргә тырышалар. Карарлар кабул итәләр. Ярдәм кирәк булса ярдәм сорыйлар. Һәм инде безнең әлбәттә Алланың рәхмәте яусын үзебезнең җумһуриятебезнең рәисенә Рөстәм Нургали углы Минихановка ел сайын шу аңа мөрәҗәгатьләр бик күп була, бигрәк тә менә шушы җыен кысаларында бит инде әйме дин кардәшләребез, имамнарыбыз, галимнәребез ярдәм сорыйлар. Һәм инде безнең рәисебез дә һәм безнең җитәкчелегебез дә хәлләреннән килгәнчә аларга үзләренең ярдәмнәрен күрсәтергә тырышалар. Төрле сораулар белән киләләр. Шулай да нинди сораулар мәсәлән? Әлбәттә, ул да булса инде ул беренчеләрдән булып шушы мәчетләрне,
төзекләндерү яки татар милләт шушы милләттәшләребез күмәкләшеп яшәгән җирлектә ничек кенә булса да үзебезнең бер шушы үзәгебезне булдыру, шул үзәктә мәсәлән милләттәшләребезгә динебезне, телебезне өйрәтү өчен төрле түгәрәкләрне оештыру мөмкинлеге, шуларны карау, шушы мәсьәләләр буенча күбесенчә мөрәҗәгать итәләр. Шулай да Аллаһка шөкер дип әйтә алабыз. Без хәзер куанып, Илфар хәзрәт, яшьләребез дингә тартыла, шулай бит. Аллаһның биргәненә шөкер, әлхәмдүлилләh. Бик сөенечле күренеш. Беләсез, менә быел да бит әле Рамазан шәриф айыбызны матур гына, Аллаһка шөкер, гыйбадәтләрне кылып затып җибәрә алдык, әлхәмдүлилләh. Аллаһ разый булсын. Мәҗитләребездә кешенең тормышы катлауланган саен Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен салып, кешеләрнең калпләрендә иман нурын кабыза Аллаһ Тәгалә. Калпләребезне, җаннарыбызны нурландыра. Һәм Аллаһның биргәненә шөкер, менә шушы таравих намазларында, ифтар авыз ачу мәҗлесләрендә, гаит намазларында елдан ел диярлек яшьләребезнең, яшүсмерләребезнең саны арта бара. Бу бик күркәм һәм бик безне сөендерә торган күренеш, әлбәттә. Әлбәттә, гөл шулай булсын, бит менә. Амин. Чөнки чынлап та менә мәчетләргә барабыз һәм яшьләрне күрү, әлбәттә инде бу бик сөенечле хәл. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh. Тагын бер Илфар хәзрәт кабатлап әйтик, 21 май көнне безнең изге Болгар җыены уза һәм әлбәттә сезнең тамашачыларыбызга теләкләрегез. Хөрмәтле дин кардәшләребез, милләттәшләребез, халкыбызның бәйрәме мөбарәк булса иде, Раббым. Аллаһ Тәгалә шушы изге Болгар җыенын күркәм рәвештә матур итеп уздырырга Аллаһ насип итсә иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, мөхтәрәм милләттәшләребез, әгәр дә мөмкинлегегез була икән, хәлегездән килә икән, рәхим итегез изге Болгар җыенына. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренең, яна аның сахабәләренең ядкәрләрен күреп күңелләребезне эшкәртсәк иде, я Рабби. Анда бит без бер-без белән очрашабыз, аралашабыз, күмәкләшеп бергә шушы җәмигъ мәчетнең нигезендә намазлар укыячакбыз, Аллаһ биргән булса. Шунда матур итеп түземлек белән, күркәм сабырлык белән, тыйнаклык белән, безнең халкыбызга хас булган әдәп, әхлак белән иншаалла шушы мәҗлесләрдә, шушы бәйрәмнәрдә бергәләшеп катнашып, Раббыбызга шөкранә кылып, милләтебезгә, ватаныбызга Аллаһ Тәгаләгә ялварып тынычлык, иминлек теләп дугада булсак иде. Сугыш афәтләреннән әй Раббым арындырсаң иде дип Раббыбызга ялварсак иде. Балаларыбызның, оныкларыбызның рахатын күреп яшәргә язсаң иде, я Рабби дип бергәләшеп дугада булырга Аллаһ Тәгалә безләргә насип итсә иде, я Раббана. Бик зур рәхмәт, Илфар хәзрәт. Бүген безнең студиябызга килеп, менә шундый матур итеп сөйләп киткәнегез өчен. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга тагын бер кат хәерле матур көн теләп, сау булышабыз.